Минем чолка ошамадымы сеңа, емсіз опай? Мә олайса? Я ухожу. Күз яшьләре ахырдан. Бүгенге тапшыруда легендар сериал Зөлфәт. Бу Зөлфәт. Эмоцияларын контрольда тутып туруу огур багай. Илдар, бро, ашуланма, мен сенің орынына алмайм. Сериалларга обзор ясау бу синең ипиен. Миңа бу кинода бүтүнлөй дә түләмиләр. Вот, миңа да. Я сам в это верил. Biraz авырым, шуңа гафу итәрсез. Ато комментларда тагын бу егет таза сау түгел, сыйфатсыз, нәрсәгә таза сауны алмадыгыз дигән әйберләр була. Казалось бы, беренче кадрларны анализировать иткәч, зашквар. Нормальный сүзләр белән сөйләш. Кем бу? Бу интернеттан информация эзли белмей торган татар халкы. Ярар. Давай, маму, не расстраивай инде, улам. Зашквар безвкусица. В данном случае позорный сериал дип әйтеп була. Шалылар өчен сыйфат зашквар. Шалылар өчен генә түгел. Ләкин икенче кадр. Әнәй. Салкын бүген. Әнәй. Булды. Шул сүз белән генә бүтән фикерләрем алмашынды. Шәпмай. Сез бу сериалны караганнан соң гомергә Зөлфәтнең әнәйне оныта алмаячаксыз. Я не знаю. Что это такое? Что это? Вот это вот оно. Я не знаю, чувак. Что это такое? Бу сериалны караганнан соң, мин аны 2015 елда карадым. Беренчедән шул хәтле горурлык хисе туды. Безнекеләр, татарлар ясаган сериал юмор белән. Менә кайдадыр на дне оста сыйфатның юморы булса. Disco night of follow me in for everybody so fight me in for everybody so fight me in on this coffee on this coffee. 1000 километр өстәрәк Илдар Усмановның юморы. Фингардиум ливиоса. И кайдадыр өстә Зөлфәт. Әнәй. Әнәй, машинаның тәгәрмәче тишлегән бугай. Эй, нәрсәсе бар инде аның? Менә мине төшер, миндә шундый бит. Бер проблема түгел. Ләкин беренчедән тегесендә беренчедән дигәннән соң икенчедән булмады. Икенчедән Зөлфәтнең һәм аның сеңлесенең ВК страницасына кергәннән соң, алар шул хәтле адекват, шул хәтле современный кеше икәнен аңлап була. Уйламада, кияүдә ул. И бу образ, аны шул хәтле уйлап чыгару, шул хәтле уйнау, бу просто космос. Кстати, космонавтика көне белән сездән дуслар. И, конечно же, топ лучших фраз и моментов. 3-нче урын. Извините, пожалуйста. Извините, вот этот... У нас сейчас девушка сейчас придет сюда. Да? Уйдите, пожалуйста. Отсюда просто. Рахмет. 2-нче урын. Карасын алмыйм инде. Юк, рәсемле кирәк, рәсемле, модный. Һәм безнең лидер 1-нче урын. Юк инде беләк пиздец, ябылганнар. Һәм иң мөһиме, бу айда почти 1,5 ел узганнан соң Зөлфәтнең яңа сезоны чыга дуслар. Это точно. Вот шулай дуслар. Сыйфат өчен көрәш тамам. Кемгәдер ошады, күбесе аңламады. Даже кемгәдер ошагандыр. Юк, точно ошаган. Әни карады бит. Иң мөһиме, обзорлар ясаган кешеләргә аларга карата булган юморны адекватно, с иронией воспринимать иттеләр. Айрым рәхмәт Тор фатирләргә, кызык-мызык группасына бу репостлар өчен, татар малайына яхшы киңәшләрен һәм дөрес критика өчен.
На протяжении 2 месяцев түннәрен йокламыйча эшләп утырылган сыйфат тәмам. В чем-то я оказался слишком наивным. Рәхмәт командамга. Алар миңа күп булыштылар. Особенно Түбәтәйле малай. Булды. Ага, попались. Хрен вам. Мин әле сезне помучаю. Скоро сыйфатның 2нче сезоны чыгачак. Аңарчы бераз уйларга, яңа идеялар тупларга, форматны бераз үзгәртү һәм күп әйбер булачак. Шуларның барысын һәм яңа күп информацияны сез сыйфатның 2нче сезонының тизерында күрәчәксез дуслар. Тиздән сыйфат 2нче сезон.